Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Кыш белән саубулашыр вакытта килеп җитте. Бүген февраль айының соңгы 28нче көне. Туры эфирда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергәләп, безнең белән булган һәрбер тамашачыга язгы күтәренке кәеф, күңел тынычлыгы теләп калабыз. Илдәге сәясәт белән кызыксына, телевизордан хоккей уеннарын, фигуралы шоуны бик яратып карый икән. Республикабызның Апас районында яшәүче изге күңелле, олы йөрәкле, 6 бала анасы Мәгъзумә Хәсәнова 90 яшьлек юбилейын каршылады. Матур гадәт буенча Ак әбигә район башлыгының котлау хатлары, бүләкләр тапшырылды. Хөрмәтләү чарасыннан Апас коллегаларыбыз тарафыннан әзерләнгән видео язманы тәкъдим итәбез. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdina's sıratal müstakim. Yüzündən iman нуры, йөрәгеннән игелек, күңеленнән җылылык бөркелә. Апаста яшәүче Мәгъзумә Хәсәнованың. Ак әби көндәне шулай дуга укый, илгә көнгә теләк тели, тәсбихын тарта. Hürmetli Мәгъзумә Гәрәй кызы, sizin için күңелдән 90 яшь юбилейгез белән кайнар котлыйм. Sizгә кырыштайнык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел кирлеге, киләчәктә якыннарыгызның игелеген һәм шәфкатен күреп, тормышка сөенеп яшәүегезне телим. Амин. Сәламәт булып, якыннарыгыз янында рәхәтләнеп сезгә яшәргә ясын. Балаларың яныңда, бөтенесе дәрәҗәле, Казандамы, чит илдәме, мондамы, бөтенесе шул хәтле урнаша да белгәннәр, яши да белгәннәр һәм яши беләләр дә. Һәм бөтен район, бөтен Апас сине белмәгән кеше юк, Мәгъзумә апа. Алланың рәхмәте яусын шундый булганың өчен. Яратканың өчен халыкны, кешене, үзеңнең киңәшләрең белән безгә ярдәм итеп торганың өчен. Алдагы көндә әле 95-кә 100-гә дә килергә насыйп булсын Ходаем. Юбилейларны исәнлек, саулык белән, артык сызланмыйча, сызламаган җир булмый инде. Матур гына шулай балалар белән бергәләп, менә киленең белән, Ринат абый белән бергәләп шул хәтле матур гына яшәп киләсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Балалар кайтып китеп торалар, апастагылар бил барлык торалар. Алар молодцы. Балалар ата-ананың бәхете. Үзеңнең ышанычыңны аклаганнардыр дип беләм. Мәгъзумә әби тумышы белән Апас районының Кызылтау авылыннан. Авылда 7 сыйныф белем алганнан соң укуын Апаста дәвам итә. Яшь чагында төрле хезмәттә була. Шулай да төп һөнәре аның хисапчы. Ул Көнкүреш хезмәт күрсәтү комбинаты оешмасында 20 ел дәвамында хисапчы булып эшли. Шуннан лаеклы ялга чыга. Казаннан бер күрше кызы кайтты да, "Әйе, мен сені Казанга китәм" ди. Onun bilen Kazan'a gittim de bir zor kuşarkası biledi biz söyleşip deyip şunda Gamil Yakub fabrikasını açtırmış ki. Anda kontrolör bulmuş ya teknik bıraklar dikişledireyik. Anda 4 yıl işlege şimdi tırmışını bilesin indi. Ben şu enerji gitti kaptıracak diye kişiye tırmışka çıkıp enerjiye kayıttı ben de. Onun bilen şu bir 2 yıl elbette tırdık da şundan Апасқа кайтып урнашып, шушында яшәдем. Тормыш иптәше Габделразак белән 46 ел бергә матур гомер итә алар. 6 бала тәрбияләп үстерәләр. Ул чакларда авырлыклар кичерсәләр дә, Мәгъзумә абиның бүгенгесе рәхәттә, хөрмәттә, картлыгы, хәсияттә үтә. Ул улы Ринат, килене Гөлфинә тәрбиясендә яши. 26 елдан бeri бергә яшибез. Шул инде тату яшибез инде. Yani min üstlerden de kiçkineden şikayet etip işlep üsttük. Şu. Yaratabız şimdi, yaratabız. Birge hockey qarayız, bik hockeyni yaratabız ikeleşip. Figurni katani sportni yarata. Motor iptip ileri saldık. Henkey bizning endi o bik keng ko'ngilli kishi. Oşu saklamay, motor tırdık. 25 yıl yaşayız mı? 26 yıl bola fevralde. Allah vesela tilese. Туганнар белән достату яшибез. Яраталар, бөтен пешергән ризыкларны яратып ашыйлар. Мактап китәләр. Аллаһка шөкер. Әнкәй инде исән сау булсын. Ишегебезнең йозагы инде безнең. Ачык ишеккә кайтып кердек. Чыгып киттек шулай. Һәр вакытта ишек ачык булды. Без бик бәхетле инде. Әнигез исән сау. Ул үзе дә бик бәхетле. Ялгызлыкта яшәмәде. Шулай бу жак безнең гөрләп торды. Ул безгә бер нинди дә авырлык китергән юк әле, үзен үзе җиртә. Үзен үзе карый, тәмле ашларын пешерә. Без 6 бала үстек. Әнкәйнең тормышы авыр булды. Ул заманда инде бөтен кешенең авыр, җиңел булмагандыр. Хәзерге заман кебек түгел.
Ызбалар да тезеп, безгә укырга белемнәре биреп, хәзер дә исебезгә төшә, кичкенә чагында әнкәнең тәмле пешергән камырлары, кабартмалары без генә түгел, бөтен урам бала-чага саушыдыр әнкәнең камырларын. Барсы өчен дә рәхмәт, әнкәйгә исәнлек, сәламәтлек телибез. Бөтенебез яратабыз, ихтирам итәбез, аныклар да, аныкчыклар да. Бөтенесе кайталар, якын күрәләр. Озак итеп яшәргә язсын. Ходай биргән гомерне тәмле иттереп, матур иттереп, рәхәтен күреп. Ул безнең бәхетле, әнкәй бәхетле дип саныйбыз. Үзе дә мин бәхетле әни ди. Бәхетле әни, бәхетле дәвәни, бәхетле кайнана ди әнкәй. Аныкчыкларында тәрбияләргә булышты, күз колак булды. Бик зур рәхмәт әнкәйгә. Бик зур рәхмәт, әле җары әни бар, әле җары минем шундый апаларым, туганнарым бар. Барда кайталар, хөрмәт итәләр. Мин хөрмәттә яшим. Ярымда бана бегәбәт улым белән килнем. Алар мине хөрмәт белән карыйлар. Аллаһка шөкер картлыгым. Бүгенге көндә Мәгъзүмә әби 6 баласына яраткан әни, 9 онык, 10 оныкчыгына дәү әни. Аларның шатлыкларына куанып, һәр көнгә шөкер итеп, бәхетле картлыкта гомер кичерергә язсын. Тапшыруыбызны дәвам итеп, сүзне Татарстанның халык язучысы Рабит Батуллага бирәм. Assalamu alaikum. Hayırlı akşamlar, isen sağlarmısınız, hürmetli tamaşaçılar. Kişiler arasında itler. Ya ki indi itler arasında kişiler desek de ola. Burun zamanda 806 yılda Bulgar söydəgəri Tahir Harun Rəşid padişah jirlərinə barıb sövdə edə başlayır. Siz tarixdən oxub biləsiz indi. Harun Rəşid Bəlix padişası ol bek boy ola. Brilyantlarga, asıl taşlarga, almazlarga, altın kümüşkə. Həm yaranları Rəşid padişahqa bulaydı. Mene sizin baylığınız bir hesaptır. Ama lakin Bulgar sevdagari Tahir sinden bayrak nişegin dedi padişah. Mindən boy kişi bunu mümkün tügül. Olaygına da tügüldüler yaranları. Padişahımız, sultanımız Tahir sevdagar özünün almazların, brilyantların, asıl taşların itlərinin muyunlarına zatlı zincirlar, şılbırlar bilen tağıp yürtədi. Hem bir almazı şiklavuk xətli. Ondan da zorraqları var diler yaranları Rəşid padişahqa. Padişah şanmıyor. Əgər siz yalğan siləsəgiz, men sizin barığızında başın kistirəmdi. Getirgiz mənə şul Bulgar səvdəgəri Tahirni hem onun itlərimdi. Şınnapta Bulgar səvdəgəri Tahir zor itlərin Rəşid padişahdır. Her bir itnin moyununda zor asıl taşlardan dizilgen moyunsa hem alar altın şıldırlar bilen moyunda asıl. Her birisi bir patşalık yolbaydı. Buna görüp Rəşid padişah şaqqata hem gacəplənə. Eytiniz ki, Bulgar səvdəgəri Tahirdi Rəşid padişah. Bulgar halkı ulu Müslüman tügül mü, Hristiyan mı veya ki Mecusi mi deyip soruyor. Yok, Bulgarlar Hristiyan tügül. Bulgarlar Mecusi de putperest de tügül. Elhamdülillah.
Min özüm de Müslüman. Әнегесің син этләреңә шундый алтын тагасың, көмеш һәм асыл ташлар тагасың, син әллә путперәсме шуның өстенә? Ягъни этләргә табынасыңмы? Ди. Юк, Аллам сакласын. Этләр безнең Аллабыз түгел. Безнең бердән-бер Аллаһыбыз. Тәңребез берәү генә ди. Алайса ник син бу этләрнең муенына шундый алтын тактың, шундый асыл ташлар тактың дип сорый. Шуннан соң Болгар сәүдәгәре Таһир сөйли башлый. Мин һәр вакыт намуслы сәүдә иттем. Шул сәүдәм аркасында, хезмәтем аркасында мин байыдым, ләкин минем туганнарым, ир туганнарым һәр вакыт хөсетлек кечерделәр. Миннән көнләштеләр, берничә тапкыр мине таладылар, йортымны яндырдылар, үземне кыйнап ташладылар, зинданда тоттылар ди. Инде мин яңадан савыкканнан соң сәүдә кылып, яңадан байыдым. Ләкин туганнарым мине тагын талады. Тагын кимсетте ди. Шуннан соң мин аларга талсым укып дару ичердем. Һәм алар менә шушы этләргә әверелделәр ди. Алар алтын ярата иде. Асыл таш, алмазлар ярата иде. Шуңа күрә мәгез, рәхәтләнегез. Сез падишаһлардан да байрак, кыйммәтлерәк муенсалар табып җирсез дип мин аларга шулай итеп муенсалар эшләттем ди Таһир сәүдәгәр. Гаҗәпләнә Рәшид падишаһ. Нинди фәлсәфә һәм нинди башка сыймас бер тылсым. Бу бит кешелексезлек ди Рәшид падишаһ әйтә. Зинһар син аларны кеше хәленә кайтар. Чөнки инде алар үзләренең гаебен аңлагандыр. Хәзер инде алар сине хөрмәт итә торгандыр ди. Шулай итеп Болгар кешесе Таһир сәүдәгәр этләренә карап тылсымлы су, дару сибә һәм тылсымлы сүзләр укый. Һәм этләр аның ир туганнарына әвереләләр. Менә шушындый бер риваят сакланган. Риваят әкияткә дә шаган. Болгар кешесе Таһир сәүдәгәр дә һәм бу падишаһ Һарун Рәшид тә тарихи шәхесләр. Менә ничек итеп бу әкияткә охшаш риваят кирип калган тарихыбызга? Шунысы да гаҗәп. Юкса легендалар, риваятлар алар җирлектә ниндидә булса вакыйгага нигезләнеп эшләнә һәм халыкның фантазиясын үзенә әкренләп кертә бара. Ягъни күчермә мәгънәсендә, фәлсәфи мәгънәдә сөйләнелә башлыйлар. Монда инде тарих белән бергә халыкның иҗаты, иҗат җәүһәре әдәбияткә тартылышы, сүз сәнгатенә, язу сәнгатенә тартылышы чагышта бу риваятта. Хөрмәтле тамашачылар, узган дәресләребездә без татар халкының тарихыннан хикәяләр сөйләгән идек. Карган кешеләр хәтерли торгандыр. Без иң борынгы заманнардан, иске заманнардан хикәяләр сөйләдек. Халкыбызның тарихы 80 ел белән генә чикләнми. Халкыбызның тарихы 300-500 ел белән генә чикләнми. Халкыбызның тарихы бик борынгы, иске тарих. Әйтик, безнең борынгы бабаларыбыз саклар, скифлар, саклаплар, булгарлар, Византия белән, грек, юнан дәүләтләре белән алыш-биреш иткәннәр. Без моны хикәяләрдән күрдек. Әйтик, Зәринәне 2500 ел әвәл яшәгәнлеген белдек. Ул вакытта инде безнең ата-бабаларыбыз яза белгән, хат алышканнар. Яки хуннар патшасы Аттилла. Без хунда булып алдык. Сак булып та алдык. Аннан соң безнең каныбызда әле башка төрле исемнәр дә бар. Тарихыбызда башка төрле исемнәр дә бар. Әйтик, Кыпчаклар. Алар да безнең ата-бабаларыбыз. Печениклар дип атала яки бәҗәнәкләр, алар да безнең ата-бабаларыбыз. Исемне алмаштыралар гына, халык шулай, шул халыкның варысы буларак дәвам итә тарихын, һәм культурасын, һәм йолаларын дәвам итә.
исемнәр генә алыша тора. Әйтик, без Болгар дигән исемгә кадәр белдек, хикаяләр буенча Түрк дигән исемдә килеп катнашты безнең нигә. Әйтик, болгарларның саклаплар белән төркләр белән кушылганын яңа гына мин сезгә сөйләп үткән идем инде. Димәк, без дә түрк. Ләкин бүгенге түрк белән име бераз аермасы бар. Татар елгасыннан алып, Татар бугазыннан алып, Дунай елгасына кадәр булган аралыкта безнең түркләр, борынгы бабаларыбыз яшәгәннәр. Кемдер исемен үзгәрткән, болгар булып киткән, кемдер анда Кыпчак дип атаган үзен, түркләр бу исемне саклап калганнар. Шуңа күрә бүгенге түркләр, элекеге түркләрнең варисчылары һәм без дә шулай ук. Безнең дә түрк дип аталырга хакыбыз бар. Мәсәлән, революцияга кадәр татарлар дип әрмәннәргә дә әйткәннәр руслар, Азәрбайҗаннарны да татар дип атаганнар. Әйтик, Хаҗи Муратта, Толстойның Хаҗи Мурат дигән романында анда татарча сөйләшәләр дип бара. Чынлап та татарча сөйләшәләр. Алар нинди халык тагын? Революциядан соң инде Азәрбайҗаннар юк. Без татар түгел, без әзәриләр диделәр. Каракалпаклар, нугайлар, без татар түгел, без айрым халык диделәр. Шушылай иттереп, татар дигән исем безнең халык, Кырым татары белән Казан халкында калды. Пычранып биткән исем, татар дигән сүз сүгенең сүзенә әйләнгән иде. Пагани татаринга әйләнгән иде. Һәм без шушы нахакка пычратылган сүзне үзебезнең җилкәбездә тотабыз. Батырлыкмы бу? Батырлык, әлбәттә. Батырлык безнең татар дигән исемнән ялырга бер генә дә урыныбыз юк. Шулай иттереп, безнең халкыбыз исемнәрен алыштыра без буларга килеп җиттек. Һәм инде бүгенге көндә без үзебезне күкрәк сугып Булгарның варислары дибез. Һәм бу хакыйкать. Менә шушы Булгар дигән сүзне безнең дусларыбыз арасында да татарлыкны ташлык, татар дигән исемне Булгар дип калык дип әйтүчеләр дә бар. Алар үзләренчә хаклы да кебек. Ләкин мин үз исемемне алмаштырмас идем татар буларак. Без болгарлар, әлбәттә. Безнең анабыз Булгар, атабыз Булгар. Ләкин безне инде тарих тагын бер мәртәбә исем алыштырырга мәҗбүр иткән. Шушлай иттереп без Булгар дәүләтенә килеп җиттек. Булгарларның дәүләте ул вакытта гаҗәп дәрәҗәдә бай дәүләт булган. Әйтик, чагыштырыр өчен мондый мисал. Болгар шәһәренең буе 11 километр булса, иңе 9 километр. Багып карагыз, сез бүгенге Казан хәтта дигән сүз. Һәм Рим белән чырдаш буларак яшәгәндә, чагыштырып караганда, Римдә 20 мең халык яши, Булгарда 50 меңнән артык халык яши. Монда тимерчелек, шуен кыю, дар ясау, туплар ясау, шүлмәкчелек һәм хәтта Болгар шәһәрендә үзәктән җылыту системасы булган. Яндырылган таш көпшәләрдән кайнар су өйләргә таралган. Утын күтәреп һәркем үз учагын якмаган. Булгарның аксөякләре үзәктән килгән җылытылган җылылыктан файдаланганнар. Бу бик культура. Бөек культура. Безнең горурлыгыбыз. Манаралар торгызганнар, мәчетләр корганнар, шигырь язганнар. Шулай итеп без алдагы 6 дәресебездә исемнәрне алмаштыра Булгар дигән ата-баба исеменә килеп җиттек. Һәм Булгарның патшасы Алмыш хан беренче мәртәбә төрки дәүләтләр арасында дәүләт дине буларак исламны кабул итә. Бу турыда без киләсе дәресебездә сөйләшербез. Хәзергә сау булып торыгыз, туганнар. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.